Кайгылар йөрсен ерак, мәхәббәттә дә синең кояшың янсын иде яктырак. Тоярсың асылын яшәүнең, күрә бел дөньяның бар ямен. Һәрбер көнгә сөенеп кадерен генә белеп яшәргә омтыл һәр көн. Тоярсың асылын яшәүнең, күрә бел дөньяның бар ямен. Һәрбер көнгә сөенеп кадерен генә белеп яшәргә омтыл һәр көн. Аяз күктән яшен яшнәсә, үтеп китәр көтә бер